Апрель айында Башкортстанда Татарстан көннәре үтү уңайынан бийик шагыйрь Тукайга һәйкәл ачылачак. Бу тантанага Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның килүе көтелә. Әлеге вакыйгага игътибарны арттыру максатыннан күрше төбәкнең актив яшьләре флешмоб игълан иткән. Акция Тукай йөрәктә хэштегы белән социаль челтәрдә яктыртыла. Аның нидән торганын үз хәбәрчеләр белеште. 17 апрель Татарстан Республикасы көннәре ачылачак. Тантаналы чаралар рәтендә милләттәшләребез көтеп алган вакыйга Габдулла Тукайның һәйкәлен ачу аерым бер урын алып тора. Бөек татар шагыйренең ташсынын популяр скульптор Владимир Дворник куйган. Бу вакыйгага Башкортстанның татар яшьләре битараф калмаган. Уфа студенткасы Альбина Гыйльданова татарча шигырьләр укып видео яздыра һәм социаль челтәрләрдә күрсәтә. Аның блогында күпчелек роликлар Тукай кызы хэштеги астында чыга. Алтын. Ертедән кичкә кадәр хезмәт итеп арыган халык йоклый. Каты, тәмле ва рәхәт уйкыга талган. Үзенчәлекле видеоблогын Альбина 2 ел элек башлаган. Ул поездда китеп барган вакытта рельс тавышына колак сала һәм кинәт Әнгәм Атнабаевның популяр шигырен исенә төшерә. Тиз арада беренче видеоролик туа. Шушы видеоны ошаттылар, яраттылар, күп комментарийлар яздылар. Татар блогерлары да үзләренә кертә башлады. Шунда минем яраткан татар телем, татар малай кызык-мызык. Татар шигъриятенә гашыйк Альбина төрле авторлар иҗатын барлый. Әмма видео өчен бары тик күңелгә якын булганнарын укыйм ди ул. Роликларны эшләргә гадәттә Альбинага әнисе ярдәм итә. Ул видеога төшерә. Соңгы вакытта үзенчәлекле иҗатка блогерның иптәш егете дә кушылган. Шигырьләрне мин әни белән яздырам, иң күп дубльләр аның белән гел чыга, иң сабыры ул. Кайсы бер чакта 30 дубль килеп чыга, чөнки машинада үтеп китәргә мөмкин. Берәр кеше йөгереп китәргә кырдан. Башкортстанның актив татар яшьләре вәкиле Альбина Гыйльданова әйтүенчә, Уфада куелачак Тукай һәйкәле яшьләрне берләштерергә, милләткә мөхәббәтне арттырырга да ярдәм итәчәк. Тукайга һәйкәл ачу бу бик зур вакыйга. Әлбәттә яшьләр өчен монда килеп инде без Нур кырында, Нур фонда гына фотога да төшмәчәкбез, Тукай кырында да фотога төшәчәкбез. Уфада Тукайыбызга һәйкәл кую уңаеннан мин сезгә үзенчәлекле бер флешмоб тәкъдим итәсем килә. Тукай ул безнең йөрәктә. Шуңа күрә кулларыбызны йөрәк формасында, йөрәк түренә куеп, аның шигырьләреннән 1-2-4 өзек укысак, бик шәп булыр дип уйлыйм. Мәсәлән, театр яктылыкка нурга илтә, кире юлга җибәртми, уңга илтә. Театр көлдерәдер, уйнатадыр, тагы узган гомерне уйлатадыр. Тукай йөрәктә акциясын оештыручы Альбина Гыйльданова әйтүенчә, әлеге флешмобны ел әйләнәсендә дә дәвам итәргә мөмкин. Уфадан Миләүшә Латыйпова, Рузил Имамов, Яңа Гасыр каналы. Алина Захитова дөнья чемпионаты